Шығарылышыбызны ауыл хужалығына бағышлаған агробизнес сахифасы белән дәвам итәбез. Биредә ауыл хезмәтчәннәре алар җитештерген продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Сүзне Динә Нәҗметдиновага бирәм. Хәерле иртә. Эфирда агробизнес сәхифәсе. Урып җыюдагы ылы җиңүгә яшьләр экипажлары солы өлеш кертте. Традиция буенча урак башлангач, яшь комбайнчыларның хезмәт кешесен данлыйбыз 14-нче республика конкурсын старт алды. Аны Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, шулай ук Казан дәүләт аграр университеты оештырды. Гадәттәгечә, урып җыюга беренчеләрдән булып, республиканың көньяк районнары икенчеләре чыкты. Аксу агро хуҗалыгында катлаулы сезонга әзер иделәр. Агрофирманың 2 бүлекчәсендә 12 экипаж эшләде. Арчалылар ашлык суктыру күләме буенча шок катырды. Ширмешәнлеләр барлык агрономия технологияларын төгәл үтәделәр. Алексеевский механизаторларын җыр-моң белән вокаль ансамбле дәртләндерде. Бертекле культуралар суктырудан чыгып, иң көчле яшьләр экипажлары хезмәт кешесенә Дон 14-нче республика конкурсының финалына чыкты. 2 көнгә алар Татарстан урагының яшьләр арасында абсолют лидерын билгеләү өчен Казанга җыелдылар. Цель конкурса молодых комбайнеров. Яшь комбайнчылар конкурсының максаты оларның хезмәте никадәр мөһим булуын күрсәтү. Республикада рекордлы уңыш җыеп алынган һәм бу өлешчә комбайнчыларның да хезмәте. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы игенчеләр сараенда финалның 2нче көнендә узды. Катнашучыларны вице-премьер авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Мурат Җаббаров, профильле парламент комитеты башлыгы Азат Хамаев сәламләде. И наш сегодняшний конкурс «Славим человека труда» проводится уже. Хезмәт кешесен данлыйбыз конкурсы 14-нче тапкыр үсеп килүче буында хезмәт күнекмәләрен булдыру һәм авылның эшче һөнәрләрен популярлаштыру максаты белән уздырылды. Беренче урыннар озак вакыт сер итеп сакланды. Башта иң яхшы катнашучы, рекордлы суктыручы, иң яхшы теоретик белемнәр, иң яхшы гамәли күнекмәләр номинацияларында җиңүчеләрне бүләкләделәр. Зур рәхмәтен әйтәсем килә авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгына, безнең аграр университетка, безнең закон чыгару тармагына, дәүләт советына бу очракта, министрлар кабинетына, әлбәттә, республикабыз җитәкчелегенә менә шушындый кешелекле конкурсларны үткәрүдә ярдәм күрсәткәннәре өчен. Казан дәүләт аграр университеты ректоры Айрат Валиев катнашучыларга Россиянең иң абруйлы аграр югары уку йортларының берсенә керү өчен сертификатлар тапшырды. Все победители без исключения. Сез барыгыз да җиңүчеләр, чөнки төп эш август һәм сентябрь айларында кырда узды. Җиңүчеләрне игълан итүнең иң мавыктыргыч минутлары җитте. Пьедесталның 3нче баскычы Бөгелмә районыннан Северная Нива хуҗалыгының яшь механизаторы Илья Тетиковка бирелде. 2нче урында Мөслим районыннан Август Мөслим хуҗалык комбайнчысы Фаил Гыйзетдинов һәм Зәй районының Зәй агрофирмасыннан Рөстәм Мөхәммәддинов абсолют лидер булды. Не передать словами. Үз җиңүем белән бик горурланам. Урып җыю эшләре буенча да рекорд куйдык. Үз эшем белән бик канәгать. Татарстанда урып җыю нәтиҗәләре буенча яшьләр иң яхшылар арасында булды. Уңышны кабатларга һәм аларның һәркайсы киләсе елда да финалга чыгарга мөмкин. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам.